Бу бик әйбәт площадка безнең Татарстан җирендә, монда мероприятияне уздыру өчен ки, на ел вакытында бит инде без Татарстанга да, Татарстаннан да бик күп делегациялар бара, бу мөселман илләренә, Мәскәүдә дә бик күп кенә очрашлар. Ә менә бу как подведение итог шикелле килеп чыга инде, монда килеп, бөтен элегрәк сөйләшкән әйберләрне монда подписаниялар, соглашениялар, үз күзләре белән күреп Татарстан җирендә площадкаларны күреп, шуңа күрә бу иң әйбәт теге форумнарның берсе. Инде аннан соң тагын бер бик зур монда зур әйбер бар, Рөстәм Миңгаевич бит инде Владимир Путинның сорауы буенча бу гарәп илләренең Россия исламский мир рабочий группаның җитәкче. Бу тагын зур площадка, ул менә 32 илдә булып кайтты ел буена, шуның инде күбесе гарәп илләре. Шуңа күрә аннан килгән кешеләр дә бөтенесе сөйләшкәннән соң Казанга киләләр. Мондагы меңәрләгән кешенең йөрүе ул безнең беренчедән монда экономиканың үзенең бер зур әйбере бар. Икенчедән без менә бу мероприятиялар аркылы үзебезнең халыкны күрсәтәбез, үзебезнең республиканы күрсәтәбез, үзебезнең йолаларны күрсәтәбез, үзебезнең культураны күрсәтәбез. Шуңа күрә бу матур йоланың берсе. Һәм шулай булып калсын әйтәм күп еллар.